Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алгатаба кайбер темалар турында. Жеңіл автомобильләрне төзекләндерү һәм прототиплаштыру Шолда Junior Skills чемпионаты дәвам итә. Подъездларны юмыйлар, шүпчәрне җыештырмыйлар, чалылар урам себерүчеләргә зарлана. Шәһәрдә ишек аларын җыештыручылар җитәрлекме? Үз белемеңне тикшер, Шолда җиңү диктанты Бөтен Россия акциясе башлана. Чарада кемнәр катнаша алачак? Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 34 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 4 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 27 апрельгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 20,344 очрагы билгеле. Аларның 17,412-се терелгән, 29-ы узган тәүлектә. Жеңіл автомобильләрне төзекләндерү һәм прототиплаштыру компетенцияләрнең мондый катлаулы атамалары Junior Skills чемпионатында катнашучыларны куркытмый. Чаллыда конкурсның муниципаль этабы дәвам итә. Ярышлар Паташов исемендәге политехника көллиятендә узды. Барлыгы катнашучыларга 14-16 яшь. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Александр Петровка 14 яшь, ул 6-нчы сыйныфтан бирле 3D модельләштерү белән шөгыльләнә. Junior Skills чемпионатында беренче тапкыр катнаша. Аның сүзләренә караганда, киләчәген ун модельләштерү юнәлеше белән бәйләргә планлаштыра. Данная профессия очень востребована в данный момент, потому что сейчас век технологий, как говорится. И вот я решил заниматься этим. Это очень легко и понятно. Также сейчас много программ, все на русском языке, и все очень понятные. Также есть специалисты, которые приходят вам всегда на помощь, объясняют и помогают. Прототиплаштыру компетенциясе буенча эшләрне башкару өчен катнашучыларга 8 сәгать бирелә. Әмма беренче карашка бу вакыт күп тоелса да, балаларга җайланманың сызымын үтәргә, 3D модель ясарга һәм хәтта аның тормышка ашырга прототипны әзерләргә кирәк. Сложности в основном заключаются в том, чтобы этот прототип, собственно, из чертежа воплотить в реальную физическую модель, используя ЧПУ, фрезерный станок, лазерные станки 3D-печати. Динар Хабитуллин жеңіл автомобильләрне төзекләндерү компетенциясендә катнаша. Аның сүзләренә караганда, ул һәр вакыт машиналарны ярата, картинг белән шөгыльләнә. Сложности особо не возникает, только время. То есть на саму сборку и разборку всего 40 минут уделяют. То есть этого мало с нашим опытом сейчас. На модуле двигателя им предстоит разобрать двигатель, выполнить технические измерения, как оно в принципе выполняется во всех автомобильных сервисах. А на модуле коробки переключения передач необходимо будет разобрать, отдефектовать, соответственно, найти какие-то неисправности, устранить их и собрать обратно. Эш бирүчеләр өчен Junior Skills чемпионаты үзләренә булачак белгечләрне карау мөмкинлеге бирүче майданчык. Яхшыларның иң-иңнәре Чаллыданың республика дәрәҗәсендә яклаячак. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Подъездларны юмыйлар, шүпчәрне җыештырмыйлар. Шундый проблема белән безнең кайнар элемтәгә битараф булмаган шәһәрдәшләребез мөрәҗәгать итте. Алар үз сәламәтлекләре өчен борчыла. Чөнки көн саен тузан һәм тәмәке төтене суларга туры килә. Урам себерүчеләре үз бурычларын үтиләрме? Хәбәрчебез ачыклады. Видел, валяется. И бегал, и окурки. Петр Иванович 44-21 йортында яши. Ул иртән иртүк балыкка йөри һәм сулыкка барганда да, кайтканда да шул күренеш белән очраша. Шүпчәр һәм пычрак. Тут большинство молодежь немножко курит, цорит. Последний год 2 раза видел, что убирали, подметали. 1 раз подметали, 1 раз протирали. Ну, не очень-то убирает. Тәмәке төпчекләре һәм кәгазь шүпчәрдән тыш подъездга урам тузаны да тула. Әлеге йорт ишек алдында балалар майданчыгын яңарталар, юлларны киңәйтәләр. Ләкин буларның барысы да сөендерми дип бирде яшәүчеләр. Одно на одно еще накладывается. Сейчас видели, в ремонте идет весь двор. То есть грязи много. То есть, естественно, это сразу вся грязь же в подъезды несется. Весь песок, вся эта глина. Шулай да техник персонал кайдан? Бу сорауга җавапны без приоритет идарәче компаниясендә алырга тырыштык. Әмма урында беркемдә табылмады. Гомумән шәһәрдә ишек аларын җыештыручылар җитәрлекме соң? Проблема нехватки дворников имеет место быть и в нашей управляющей компании. Данный вопрос связан не только с заработной платой, а она рассчитывается исходя из зоны обслуживания, а также из-за непрестижности данной профессии, главное неуважительного отношения жителей к труду данных сотрудников. Проблема шушы гына түгел, диләр урам себерүчеләр. Эш күләме арта, хезмәт хакы юк.
один дворник. Он должен и полы помыть, он должен улицу убрать, он должен кусты подстричь, он должен косить, короче, деревья белить, ну все. Вся работа абсолютно, все с утра до ночи можно работать, без праздников, без обеда, без выходных. Ишек аларын җыештыручылар җитешмәү проблемасы беренче ай гына күзәтелми. Эшчеләрнең сүзләренчә, түләнә торган хезмәт хакы аларның сәламәтлек хакына тормый. Аларга шуннан да бик күп эшләргә туры килә. Лилия Гатина, Диана Малярова, Айдар Мусин, яңалыклар. Җиңү көне уңайыннан шәһәрдәшләрне җиңү җырлары, җиңү тәрәзәләре, герой йолдызы дигән хәтер акцияләренә кушылырга чакыралар. Җиңү җырлары акциясендә катнашучыларга дуслары яки гаилә әгъзалары белән сугыш еллары җырын башкарырга тәкъдим ителә. Шуны видеога төшерергә һәм социаль челтәрләргә ГСУ «Песни Победы» хэштегы белән урнаштырырга кирәк. Җиңү тәрәзәләре бөтен Россия акциясында катнашу өчен Бөек Ватан сугышына багышланган танылган һәйкәлләрнең силуэтларын, макетларын булдырырга кирәк, аларны кисәргә һәм йорт тәрәзәләренә урнаштырырга мөмкин. Акциядә катнашучылар тәрәзәләрнең фотосурәтләрен социаль челтәрләрдә «Окна Победы» рәсмиләштерелгән хэштег белән урнаштыралар. Герой йолдызы акциясе Бөек Ватан сугышының барлык авырлыкларына бирешмичә чын мәгънәсендә каһарманлык һәм батырлык күрсәткән һәркемгә хәтер билгесе. Акциядә катнашырга теләүчеләр, якыннарының истәлеген мәңгеләштерергә теләүчеләр үз йолдызларын әзерли алалар. Анда солдатның исеме, фамилиясе, гомер елларын язарга була. Күрсәткән батырлыклары турында мәгълүматны һәм аның кайсы фронтта хезмәт иткәнен күрсәтергә мөмкин. Йолдызны үз ишекләренә урнаштырырга һәм аның фонында фотога төшерергә кирәк. Фотолар «Победа Челны», «Звезда Героя» хэштеглары астында куела. Шолу мәктәпләрендә җиңү диктанты бөтен Россия акциясына әзерлек бара. 29 апрель көне 15 мәктәптә, шулай ук 2 югары уку йортында укучылар, студентлар, ата-аналар, укытучылар үз белемнәрен тикшерә алачаклар. Анда 1000-гә якын кеше катнашыр дип көтелә. Мәктәптә укучыларның максималь саны 60-тан да артмаска тиеш. Укучылар арасында нигездә 9-11 сыйныфлар булачак. Теләүчеләр шулай ук онлайн форматта катнаша ала. Исегезгә төшерәбез. 2021 елда җиңү диктанты 3-нче тапкыр үткәрелә. Мәктәп укучылары сүзләренә караганда, анда катнашу яшь буе өчен мөһим. Алар патриотизм рухында тәрбияләнсеннәр, Бөек Ватан сугышы тарихын белсеннәр өчен кирәк. Диктантлык нәтиҗәләре 2 атнадан соң билгеле булачак. Киләсе мәгълүмат ураза тотучылар игътибарына 28 апрель көне сәхәр 12 сәгать 50 минутта тәмам булырга тиеш. Авыз ачу 19 сәгать 2 минутта башлана. Ураза тоту кешене сабырлыкка өйрәтә ди дин белгечләре. Үз-үзен озак вакыт ашамый эчми торырга күнектергән кеше тормыш әзерләгән авырлыкларны җиңеп чыгарга әзер була. Ул бала казалар килгәндә дә түзәргә сәләтле. Бу хакта Пәйгамбәребезнең ураза сабырлыкның яртысы дигән сүзләре дә бар. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Приглашаем на ярмарку саженцев, рассады и инвентаря «Дача, сад, огород. Весна 2021» с 28 апреля по 2 мая в выставочном центре «Экспокама». Открылся новый магазин Евроколор Март. Огромный выбор красок Текурил, Дюфа, Текс. Скидка до 25% на фасадные и интерьерные краски. Телефон 91 08 48. За опыт ФК ЗТО приглашает на работу специалистов. Телефон 8 800 721 06.